Быйыл 1100 тула. Сөзне Мөршидә Җиһанга бирәм. Әссәламу алейкум вә рахматуллахи вә бәрәкәтүһү. Мәшһүр галимебез Шиһабетдин Марҗанинең Мустафадул әхбар фи әхвали Казан вә Болгар хезмәтенә дә бәяләп бетергесез әһәмияткә ия. Аны хәтта татар милләтенең үсеш стратегиясе дип санарга мөмкин. Ел сайын аңа багышланган фәнни-гамәли чаралар уздырыла. Бик күп аның эшләгән эшләрен әле без аны өйрәнеп бетә алмадык. Китапларын да тәрҗемә итеп бетә алмадык. Бүген көндә аны менә булсын, менә мин аны бая да әйттем, Бухарада укыды. Бухарада укыды. Аны Бухарага килгән туристлар татарлардан түгел, бөтен дөньядан киләләр Мир араб мәдрәсәсен карарга. Анда да әйтәләр, менә бу безнең Шиһаб хәзрәт. Бүлмәсен күрсәтәләр. Аныртык әйттеләр, аны бүлмәсен анда китапхана ясадылар, горурланып сөйлиләр. Менә инде бу кеше дип. Без дә әлбәттә татарларыбыз, без дә горурланабыз. Башкалабызның Мәрҗани мәчетендә Идел буе Булгарында ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга һәм Шиһабетдин Мәрҗанинең туган көненә багышланган түгәрәк өстәл узды. Эшлекле сөйләшүгә татар дини мирасы һәм хәзерге заман ислам мәдәнияте, Россия исламының интеллектуаль традициясе һәм хәзерге торышы белән кызыксынучылар җыелды. Мәгърифәтче Мәрҗани үз гомерендә 30дан артык гыйльми әсәр яза. Шулар арасыннан 13 аерым китап булып басыла. Элек безнең шул зур галимнәр без көн тәртибенә булган актуаль сорауларга җаваплар бирергә тырышканнар икән, төрле дискуссиялар аша, мөназаралар аша. Ә бүгенге көндә бүгенге ислам уммәтендә менә шундый акыл ияләре һәм теологлар бар микән? Һәм булмаса, моның сәбәбе нәрсәдә? Ә булса, нигә без аларның тавышларын ишетмибез? Чөнки мөселманнарда сораулар күп туа. Мәрҗани атналыгы барышында тагын бер эшлекле сөйләшү булды. Анда катнашучылар Татарстанда мөселман өммәте эшмәкәрлеге турында фикер алышты. Мәрҗани хәзрәткә багышланган тагын бер традицион конференция Мәскәү шәһәрендә узды. Россия исламы, Россия мөселманнарының күп гасырлык тәҗрибәсен аңлау дигән темага Шиһабетдин Мәрҗани укуларын Рауил хәзрәт Гайнетдин оештыра. Мөфти Шәйх Рауил Гайнетдин татар мәдәнияте һәм сәнгате эшлеклеләрендә бүләкләде. Мөфти Гайнетдин кулыннан татар халкына лаеклы иҗади хезмәт итүе, милли сәнгатьне үстерүгә, үсеп килүче буынны патриотизм рухында тәрбияләү эшенә зур өлеш кертүе өчен Әл-Фәхр орденын Казан татар дәүләт яшь тамашачы театрының баш режиссеры Ренат Әюпов алды. Шулай ук Әл-Фәхр ордены белән татар әдәбиятын, тарихын һәм мәдәни мирасын өйрәнү һәм популярлаштыруга зур өлеш керткәне, рухи традицияләргә тугрылык өчен Ләбиб Лерон Әл-Фәхр ордены белән бүләкләнде. Бүләкне кабул иткәндә мин инде үзем чыгыш ясадым, һәм чыгыш ясаган вакытта әйттем, бу бүләк шәхсән миңа гына түгел, ул безнең мирас. Безнең мирасның редакциясенә бирелгән бүләк дип тә кабул итәргә кирәк, һәм аның коллективына да, безнең уңышлы коллективыбызга да насыйп булган бүләк дип әйтәсем килә инде. Һәм менә шушы бүләкне инде без хәзер акларга тиеш инде тагы да. Шулай ук Мәскәүдә ислам дөньясы белән бәйле тагын бер фәнни чараны искә алып узыйк. Россия Фәннәр академиясенең Көнчыгышны өйрәнү институтында Идел буе һәм Гарәп дөньясы, язмышлар кисешүе дип аталган халыкара фәнни-гамәли конференция узды. Ул Гарәп һәм ислам тикшеренүләре үзәге тарафыннан гамәлгә куела. Быел дәрәҗәле конференция Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгына да багышланган иде. Конференциядә фикер алышуның төп темасы Идел буе Болгары тарихы булды. Татарстаннан Гамирҗан Дәүләтшин, Фаяз Хуҗин, Искәндәр Измайлов, Раил Фәхретдинов катнашты. Әлегә шушылар иде. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп, киләсе җомгага кадәр сау булашам.